Кисәмісіз тайынғы эфирін адымлар тапшыруы давам ете. Студияда Сәрия Хабибуллина біздің бүгінгі шығарылышта. Dünya татарлары ана тілсіз қалмасма. Неге туған тілге үйрету проекті ябылу алдында тұра. Нендейдер форс-мажор туу сәбәпле ике яктың берсе китеп барса, ул проект әлбәттә икеле булып кала. Бала шуклыгымы, ата-ана битарафлыгымы, нишләп илдә тәрәзәдән егылып һәлак булучы сабыйлар саны кимеми? Бу чиракта нинди закон көтеп утырырга кирәкме? Просто баланы карарга кирәк. Янгыннан соң бер ай узган, йорт салучы юк. Нигә Курган өлкәсендәге янган татар авылы халкы Татарстанга гына өметләнә. Менә шунда торам, вагонетка бирделәр, улыгы шөкер, молларым бур минем, потому что. Элеккечә үзебезчә Сабантуй. Милли бәйрәмнең асылларын кемнәр һәм ничек кайтара? Үзем дә төбәтәйдә, халык да төбәтәйдә, милли киемнәре белән бүген Сабантуйга әзерләнеп килделәр. Илдә Россия көне уңайыннан яллар дәвам итә. Татарстанда бу ялларның үз бизәге Сабантуйлары бар. Быел ул Әстерханда федераль авыл Сабантуйыннан башланып китте. Аннары Үзбәкстан, Төркия кушылды. Бүгеннән майданнарга республика район авылларында җыелдылар. Рөстәм Миннеханов котлавында быел мондый сүзләр бар. Табигатьнең кышкы йокыдан уянуы, игенченең тырыш хезмәте, татар халкының юмартлыгы гәүдәләнеше булган. Буыннан буынга кадерләп тапшырыла килгән бу бәйрәмдә үзенчәлекле юлаларыбыз, гореф-гадәтләребез, рухи мирасыбыз байлыгы ачык чагылыш таба. Юла мирасыбыз чагылыш табамы? Бу сорауны узган ел якутларның ысак бәйрәменә барып кайткач, республика җитәкчелеге сырты белән куйган иде. Безнең Сабантуй тамашага әйләнеп бара. Әйләнеп биткән дә түгелме соң? Нәкъ бер ел элек Рөстәм Миннеханов бәйрәмнең асылларын саклап калу бурычын куйды. Районнарда кайту процессын башладылар инде. Бүген Рүзәл Шәрипов моны Буа район Сабантуйында күреп кайтты. Ранис Рафисович, сез бүген дә нәкъ менә шул роликтагы төбәтәйдә әйме? Әйе, шул ук төбәтәйдә, үзем дә төбәтәйдә, халык та төбәтәйдә, милли киемнәре белән бүген Сабантуйга әзерләнеп килделәр. Менә яңгырлы көн бүген безгә бу яңгырда көтеп алынган икән, безгә икеләтә бәйрәм Сабантуйда яңгырда бүген булды. Гореф-гадәтләрдән без дә читтә калмаска булдык. Иске яңа Сабантуйга сәяхәтне Төбәтәй көйдән башлыйбыз. Сезне кадерле кунаклар, зурлыйбыз чын күңелдән, шәк-шәк бармак кавыз итеп, рәхим итегез безгә! Кунаклар чакыруны алган, теләкне ишеткән. Бүген монда вице-премьер Лейла Фазлыеваны менә шундый мотор күлмәк, шигүле калфактан күрергә була иде. Авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров та беренче тапкыр татар костюмыннан. Монда уңга карасаң да, сулга бурылсаң да, миллилек күзгә ташлана. Бу эшнең әһәмиятен Марат Җаббаров та бәяләп үтте. Ул Татарстан рәисе исеменнән Буа халкын Сабантуй белән котлады. Сезне Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургалиев Миннеханов һәм шәхсән үз исеменнән халкыбызның бик борынгы һәм матур күркәм бәйрәме Сабантуй белән чын күңелдән котлыйм. Сабантуй барлык татарлар һәм республика яшәүче халыклар өчен иң яраткан, көтеп авына торган тантаналы зур вакыйга. Сабантуйында кыр батырларын хөрмәтләү күркәм йола. Аларга бүген дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Сабантуйның асылын кайтарыр өчен районда милләтебезнең тарихын яхшы белүчеләр белән 2 айлап эшләгәннәр. Моңа Казан белгечләрендә җирле галимнәрен дә җәлеп иткәннәр. Алар бәйрәм тантанасына нигез итеп укчы кызлар турындагы бәетне сайлап ала. Алар заманында хәзерге Буа җирлеген чит гаскәрләрдән саклап калган. Булган инде. Менә шундый гаскәриләр булганнар. Һәм дә алар бүгенге спецназ белән чагыштырып карасак, 12 укчы кызда булган. Бу 12 укчы кызлар һәрберсенең үзенең һөнәре булган. Быел Сабантуйның килеп чыгышы бер нәҗиюлар тасвирланды. Быел беренче тапкыр тарихка шундый зур игътибар биргәннәр. Ачылыш тантанасы аша татарларның киң күңелле һәм гаять көчле булуын күрсәттеләр. Мәйдан кырындагы аланда халкыбызның борынгы йолаларының үтәлешен генә түгел, көн күрешен, шөгыльләрен дә күрергә була иде. Без инде хәзер мондый эшләр белән, кул эшләре белән эшләнмиләр, кул белән. Бөтен нәрсә электрга бәйләнгән. Без инде элеккеге гореф-гадәтләр онытылмасын дип бу әйберләрне югалтмыйбыз. Буа халкы бу милли бәйрәмгә ел буе әзерләнгән. Без аралашучылар арасында калфак изүләрен үзләре чигүчеләр, костюмнарын тегүчеләр бар иде. Мин инде калфак белән шундый муенсалыкны чиктем инде. Үземә туры килгәндә киемне сайларга тырыштым.
Әйерме үзем тіктім. Гаиләләре белән шулай әзерләнеп килүчеләр дә бар. Ярты ел, бер ел әзерләндек менә матур кием чыгарга. Менә шул традиция дәвам булса, бик әйбәт булачак инде. Без гаиләмен балалар күрүбезләр. Сабантуйдагы бөтен йолалар безнең эрага кадәрге тормыштан килә дип белгечләр. Күрәсең, шуңа күрә безнең барлык милли йолаларыбызда да, милли уеннарыбызда да көнкүреш тә кулланыла торган кирәк-яраклар кулланыла. Моны без келәмдәге бил алышудан да күрә алабыз. Капчык сугышы, шүлмәк ватуда да бу чагылыш таба. Бәйрәмгә бүген 5000 кеше килгән, елдагыча ул кичке Сабантуй белән дәвам итәчәк. Иңгер-миңгердә халык Сабантуй батырларын белсә, кичке 10нчы яртыда салават чыгышын караячак. Район җитәкчелеге алдында тагын да җитдирәк бурыч торам. Халык күңелендә кабынган милли ишкынны бәйрәмнән соң да сүндермәү. Буа районыннан Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Адымнар. 30 июньдә бөтен дөньяда яшәүче милләттәшләребезгә туган телне өйрәнү мөмкинлеге биргән онлайн мәктәп ябыла. Мәгариф министрлыгында белдерүләренчә, вакытлыча эшен туктата. Ана теле онлайн мәктәбе 10 ел эшләде. 2014 елда ул Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча ачылган иде. Максаты татарларга туган телне өйрәнергә ярдәм итү. Ул шул кадәр вакытлы була ки, анда кирип, төрле илләрдәге татарларга түгел, чит ил кешеләре дә безнең туган телебезне өйрәнде һәм сөйләшә. Бүген мәктәпнең ябылу хәбәрен алгач, 6000-га якын кеше аптырашта калган. Ана теле проектының үткәне, бүгенгесе һәм иң мөһиме киләчәге турында Фәйрүзә Мәҗитова. Вот мин татар теле өйрәнә башладым. Артур Пашиев Татарстанның онкология диспансеры табибы. 2020 елда пандемия башлангач авырулары белән интернет аша аралашу өчен ана теле проектына кирип татарча өйрәнә башлаган. Бүген интервьюны да татарча бирде. Пациентлар Казаннан һәм районнардан киләләр. Аларга татарча сөйләшергә уңайлырак. Шуңа и миңа вообще тел бу бик байлык. Татар телен уңайлы итеп өйрәтү һәм өйрәнү 2012 елда онлайн мәктәпне ачу идеясе тугач та максат шул була. Дөнья буйлап сибелгән милләттәшләребез ана теленә үзлектән төшенә алсын өчен мөмкинлек булдырыла. Моның өчен ул чакта гамәлдә булган инглиз теленә өйрәтә торган иң яхшы интернет чыганак If Education First компаниясе платформасы сайлап алына. КФУ галимнәре татар телен төрле дәрәҗәдә өйрәнерлек аудио, видео материаллар белән методик контент әзерли. Сәлам. Сәлам. Мин Азат. Мин Әминә. Мин Бикшат. Беренче елны ук онлайн мәктәптә 10 000 кеше теркәлә. Соңрак теркәлүчеләр саны буенча шикләү бетерелә. Пандемия башлангач, укучылар 30 000 кешедән артып киткән. Татарстанның төрле оешмалары үзләренең хезмәткәрләрен шушы мәктәпкә теркәп, аларга татар телен өйрәнү мөмкинлеген бирде. Кичләрен безнең укытучыларыбыз шушы кулланучылар өчен җанлы аралашу дәресләре алып бардылар һәм алар чыннан да бу проект үз максатына иреште дип саныйлар. Бу мөмкинлектән файдаланучы кешеләр Татарстанда гына түгел һәм татарлар гына да түгел. Франциядә гомер итүче француз кешесе Бернард Монет төрки телләр белән кызыксына. Төрек телен 50 ел элек өйрәнгән булган. Татарча онлайн мәктәп ачылгач, шунда теркәлә һәм 9нчы ахыргы дәрәҗәгә кадәр барып җитә. Сезгә татар телен өйрәнү ни өчен кирәк булды? Çünkü min Türkiye tilleri bilen şagırlanım. Tatar tili kızık bir tel. Танышлары арасында ана теле проекты аша татарча өйрәнүчеләр бар. Барысына да 30 июньдә онлайн мәктәп ябыла дигән хәбәр килеп ирешкән. Бик ношар bir хәбәр. Çünkü Tatar dünyası için yaxşı bir proyekt. Бүген ана теле проекты аша татар телен өйрәнүчеләр 6000 кеше. Алима Салахетдинова Америкада яши. Ул балалар өчен татарча онлайн мәктәп ачкан кеше. Өлкәннәр өчен ана теле уңайлы чыганак ди. Бик кызганыч һәм аяныч хәл, чөнки яхшы проект иде, эшли торган проект иде. Бик күп кешене беләм, кем ана телендә укып татар телен өйрәнде һәм соңрак минем академияга онлайн платформага сөйләшү клубларына килә иде. Без менә ирештирә алмаган китапларны, дәреслекләрне, укыту методикасын ул бер кая чыкмыйча телефоннан кирип, компьютердан кирип өйрәнергә мөмкин ителәк булдырган кешегә һәм без үзебезнең саулыгына телне өйрәнергә теләгән
милләттәшләребезне кисеп төшерәбез булып чыга. Россия төбәкләрендәге шәһәрләрдә мәктәпләрдә татар теле керми. Теләге булучылар ана теле аша өйрәнә. Якшәмбе мәктәбе укытучылары да дәресләрдә шушы контенттан файдаланган. Санкт-Петербург егете Максим Кузнецов та шушы платформа аша тел өйрәнә. Хәзер башкаларны да өйрәтә. Хәтта татар телен өйрәнү буенча кулланма дәреслек язган. Мин бу китапны язарга дәвам иттем. 2016 һәм 2017 елларда 12 дәрес яздым һәм аннары бу китапны текстлар белән тулыландырдым, күнегүләр белән дә тулыландырдым. Онлайн мәктәп ябылмый вакытлыча тукталып тора диләр Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгында. Эш шунда ки министрлык белән F-Education First компаниясе арасында ярты еллык килешү вакыты чыккан. Аны озайту өчен компаниянең Россиядә эшчәнлеген дәвам иттерүенә 100% ышаныч кирәк. Әлегә ул юк. Сораута киләчәктә әлеге оешма үзенең стратегиясында безнең илдә калуны күрә микән, юк микән. Әлбәттә, без бүгенге көндә бер-беребезгә ышанып, кул биреп хәл итә алсак, ул бик яхшы. Әмма без кул биреп, ниндидер форс-мажор туу сәбәпле ике якның берсе китеп барса, ул проект әлбәттә икеле-микеле булып кала. Шуңа күрә безгә бүгенге көндә менә конкрет гарантия кирәк. Шуңа күрә без әлбәттә бүгенге көндә сөйләшүләр алып барабыз, әлеге проектны саклап калу турында. Сер түгел, ана теле проекты интернет платформасын яңартырга кирәк. Аның кушымтасы, чат-ботлары булса комачауламасы иде. Бу ихтыяҗны мөгаллимнәр дә аңлаган. Хәзер онлайн мәктәпне яңарту буенча сөйләшүләр алып баралар. Өстәмә ташламалар, бәлки булар, яңа опциялар өстәлер, безнең яктан тәкъдимнәр булар, яисә безнең республикада, яисә бөтен менә ил күләмендә яңа шушы IT белгечләр дә үзләренең тәкъдимнәрен шунда кертеп, алар бергә эшли алырлар микән, шул ягында карыйсы килә. Чөнки без үзебездә хәзер андый платформа дәрәҗәсенә үстек бит инде ниһаять. Бездә андый эшне булдыра алабыз, булдырмый торган эш түгел. Бүген IT өлкәдә эшләүче үзебезнең егет-кызларга яңа платформа ясау өчен бирем бирелгән. Бәлки алар замана технологияләренә туры килерлек платформа тәкъдим итә алар. Ә КФУның ана теле үзәгендә 10 ел тупланган тәҗрибә юкка чыкмас. Онлайн мәктәп эшләр дип өметләнәләр. Мәктәпнең эштәлеге бит ул контенты юкка чыга дигән сүз түгел. Аны башка порталга урнаштырып була һәм бу портал булдыру проблемасы хәл ителер дигән өмет белән яшибез. Бу егет-кызлар да шуңа өметләнә. Алар төрле елларда татарча онлайн мәктәптә туган тел өйрәнүчеләр. Яшәү урыннары, телне белү дәрәҗәләре төрле, әмма барысында татар телен өйрәнү теләге берләштерә. Иң мөһиме, вакытлыча диюләре гомерлеккә булмасын. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Андрей Ключников, Гадел Миндубаев, Адымнар. Быелның татар дөньясындагы зур фаҗигасы Курган өлкәсендә Ишкен Йолдыз авылы яну. Ул көннән соң бер ай вакыт узды. Анда төзелешне вакытында башлау мәсьәләләрен Татарстан җитәкчелеге контрольдә тота. Бу атнада республика вице-премьеры Васил Шайхразиев эш сәфәре белән Кабат авылга барды. Өлкә губернаторы урынбасары Константин Ермаков һәм халык катнашында җыелыш уздырдылар. Эшнең акрын баруы ачыкланды. 223 йорт янган иде, әлегә нибары 110 хуҗалыкны торак сертификаты алган. Булай барса сентябрьгә нибары 20 йортны гына салып чыгарга мөмкиннәр. Авылны саклап калу өчен кышка кадәр һәркемне түбә астына кертү бурычы тора. Фаҗигадан соң бер ай эчендә нәрсә үзгәрә? Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Без хәзер онда снимаем, инде бер снимайтабыз. Да. Да. Пока кышка хатлыкта. Монда безнең газ, туалет, вода, все было у нас. Будет наладиться. Еще будет лучше. Авылга килгәч халык белән очрашу гадәткә кереп бара. Мал-мөлкәтсез калу белән килешүдән башка чара юк диләр. Авылны торгызып булыр дигән өмет иртәгәге көнгә ышаныч бирә. Людмила Шәмсетдинова хәзер вагонда яши. Менә шунда торам, вагонетка бирделәр, улыгы шөкер. Молларым бур минем, потому что мол сораганга шуңа вагонетка бирделәр миңа. Бик зур рәхмәт, килеп безне шулай итеп безгә булышалар, хоть исмасам, зур рәхмәт. К сожалению, вот это точно такое уже сгорело. Сгорело. Вот те. Алхамдулилlah, сейчас перемерим. Янгында зыян күргән йортсыз калган авыл аксакалы Әхмәдулла хәзрәт Хәбибуллин Татарстан кунакларының бүләгенә дә игътибарына да сыйна. Ул хәзер мәчеттә яшәргә мәҗбүр. Гыйбадәт йорты мәктәпкә зыян килмәгән иде. Өлкә җитәкчелеге татар иҗтимагый оешмасы вәкилләре белем йортында очрашты. Барысының да бер теләк, тиз арада төзелешне башлау.
У этих строителей здесь должна быть штаб-квартира. Монда түзүчеләрнең штабы булырга тиеш. Алар халыкка берничә проект тәкъдим итәргә тиеш. Монда килешү төзергә вакыт инде. Без бит сөйләштек, сертификат бәясенә бер кешегә 32 квадрат метр торак чыга. Әгәр артыграк кирәк икән, анысына өстәмә бәягә кредит я булмаса ипотека алырга мөмкин. Проблем нет, или ипотека, или кредит, или находи другой. Нет, мы тебя строим вот на эти деньги. Янгыннан соң бер ай узды. Торак сертификатын алучы 110 кешенең 16-сы авылдан китәргә карар кылган. 42 кеше йорт салырга бүген үк әзер. Әмма әлегә 3 көнә йорт төзелә башлаган. Икесенең нигезе салына. Аларны төзелеш компаниясе күтәрә. Бер йортны Татарстаннан хәйрияче хисабына төзиләр. 5 гаиләгә Башкортстан, Чувашия, Нижневартовск, Самара мөфтиятләре һәм Удмуртиядан бер эшмәкәрдән шундый ук ярдәм булачак. Сейчас 4 муфтията и одни бизнесмены 5 домов. Булар торак сертификаты яки акчалата ярдәм olmagan гаиләләр. Хәзер аларны тиз арада билгеләргә кирәк. Төзи башларга вакыт. Тиздән Татнефть җәмгыяте бер йортны төзергә керешә. Июньдә эш тизләнергә тиеш. Мы уже полноценно, серьезно пойдем здесь. Если мы выйдем на хотя бы площадок 25 домов за июнь, это было бы вообще шикарно. Татарстаннан 2 миллион сумлык профнастил килгән, аны йорт тирәләрен кыймалап алыр өчен гаиләләргә таратачаклар. Янгын өлешчә зыян китергән йортларның түбәсен алыштыру кирәк. Шундый 78 йорт өчен яңа партия килергә тиеш. Эшкен Йылдыз авылыннан 30 бала хәзер җәйге ялын Татарстанда үткәрә. Алар өчен Казанда экскурсия уздырдылар инде. Ялны оештыру мәсьәләләре белән Мәгариф министрлыгы һәм Татар конгрессы шөгыльләнә. Балаларны каршы алган өчен бик зур рәхмәт барыгызга да. Без беребез дә Казанда булганыбыз юк, укытучылар да булганы юк, мин үзем дә булганым юк. Беренче мәртәбә балалар да беренче мәртәбә килгән Казанга. Эшкен Йылдыз авылында укытучы булып эшләүче Гөлфия Сәфәргалиева да балалар белән бергә килә. Берсен дә выбирать итмәдек, просто янган әниләр, әтиләре, янган өйләре бер нәмәсез калганнарны шул балаларны киткәнбез. Хәзер июнь аеннан башлап төзү эшләренә керешәбез. Алар безгә сез кайтуга инде бәлки кайбер өйләрдә калкып чыгар Йылдыз авылында. Менә ул Актанышның бүләк ял һәм сәламәтләндерү лагере. Балалар шушында ял итә. Куркыныч янгынны кичергәннән соң читтә кунак булып, яшьтәшләре белән аралашу, авыр хатирәләрне онытырга булышыр ди оештыручылар. Монда 125 бала. Төрле төбәкләрдән балалар монда ял итәргә килделәр. Оренбург, Москва, Казан, Ижевск, Удмуртия, Курганнар 30 бала килделәр безгә ял итәргә, бик яратып ял итәләр. Лагерда мин татар телен өйрәнүгә басым ясар идем, аны ныграк беләсе килә. Авылда ярты халык урысча аралаша, шуңа телебез дә күбрәк русча ачыла. В первую очередь найти новых друзей, подучить. Анда дуслар табасым килә, ана телендә аралашу да күбрәк булсын иде. Балаларның күп булуын телим. Балалар монда килгәч немножко стали отходить. Балалар есть балалар отходят, үрәнәләр. Режимга да үрәнәләр, тәртипкә дә үрәнәләр. Бу сезгә шуннан да бүләк, зур бүләк, тормыш тарихының бер битендә матур истәлек булып калсын. Эшкен Йылдыз авылы балалары бүләк лагерында 8 июльгә кадәр булачак. Васит Шәйхразиев аларга мәктәп формасында тегеп бирәчәкбез диде. Йортларны 1 сентябрьгә салып бетерергә ниятлиләр. Авыл халкы белән кабат июльдә очрашачаклар. Гөлназ Сайфетдинова, Фәйрүзә Мәҗитова, Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Адымнар. 2022 елда Россиядә 1400 бала тәрәзәдән егылып төшкән. 200-дән артыгы үлә. Бу зур бер бакча яки авыл мәктәбендәге укучылар санына тиң. Исән калганнарның 30% имгәнү сәбәпле инвалидлык алган. Бу статистикада Татарстан сабыйлары да бар. Узган ел безнең республикада тәрәзәдән егылып төшеп 7 бала үлде. Чагыштырып карасак, хәлак булучыларның саны юллардагы аварияләрдән аз гына ким. Әйтик, 2022дә республикада 11 бала юл хәлакәте корбаны була. Аерма шунда гына юл ул куркыныч урын, үй дөньядагы иң имин җир булырга тиеш тә бит. Аяныш хәлләрнең төп сәбәбе ачык тәрәзә, ата-аналарның ваемсызлыгы, сабыйларның шуклыгы дип белгечләр. Июньнең 1 атнасында Татарстанда 3 бала тәрәзәдән төште. Казан, Алабуга, Түбән Кама икесен саклап кала алмадылар. Монда бер гади әйбер күзгә ташлана. Гаилә берничә миллион сумга фатир ала. Аның өчен ай саен 20-30 мең кредит түли. Һәм шушындый фаҗигадә баласын югалта. Әлбәттә, монда ата-ана җаваплылыгы беренче урынга чыга. Алия Хәйретдинова әлеге мәсьәләгә баласын югалткан әни, төзүчеләр һәм сабый хукукларын яклаучылар күзлегеннән карады. В этой жизни я его не потрогаю, я могу во сне потрогать, да?
Но здесь, конечно, если вы хотите здесь все это с ребенком пройти, в этой жизни, в этом мире, в этом теле, конечно, нужно понимать, что за ребенком нужен глаз да глаз. Имернең әнисе Гүзәл безнең белән очрашып сөйләшмәде. Телефон аша гына аралаштык. Газиз улы вафатына ул әле дә ышанмый. Кунакта вакытта 7 яшьлек Эмир Кислов 5нче каттан егылып төшә. Тәрәз төбенә менә һәм анда куелган шилтәргә таяна. Иң аянышы шунда, балалары тугач та яшь гаилә үз тәрәзәләренә йозаклар куйдырган. Ә менә төп йортта алар булмый. Эмир хәзер 2нче сыйныфны тәмамлар иде. Әти-әнисен яхшы билгеләр белән сөендерер иде. Мондый иделәр саны куркыта. Җәйнең 1нче атнасында республикада 2 бала тәрәзәдән төшеп үлде. Берсе авыр хәлдә хастаханәдә. Минск урамы 30нчы йорт. Әле бер атна элек кенә дә монда фаҗига килеп чыга. 5нче каттан 3 яшьлек малай егылып төшеп үлә. Безгә мәгълүм булганча аның әнисе 3 баланы ялгыз үстергән. Иң улысына 12 яшь, уртанчысына 6 яшь. Ул көнне әниләре эштә булу сәбәпле балалар фатирда ялгызы калган була. Менә ул сабый гомеренең соңгы мизгелләре. Үтеп баручылар күреп алганда 3 яшьлек малай инде үлгән була. Әниләре эшли, әтиләре төрмәдә утыра. Акча кирәк, эшләргә кирәк. Әниләренә менә эшкә киткәндә балаларын калдырган. Мен ул көнне поликлиникадан кайтканда халык карап тора иде. Узган ел Татарстанда шундый 7 бала хәлак булган. Исән калучыларның 30% инвалид. Здесь на этом снимке у нас перелом определяется левой плечевой кости. Ленар Дзюменко травматолог. Май аенда гына ДРКБга 8 меңнән артык бала мөрәҗәгать иткән. Узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга артык. Быел инде 25 мең сабыйга ярдәм күрсәткәннәр. Көн саен 300дән артык бала имгәнә дигән сүз. Идет большая нагрузка на кости. Югары каттан егылганда тизлек тарта, җир асфальтка егылган икән, исән калу ихтималы кими. Беренче чиратта балаларның баш миенә зыян килә, чөнки алар аска карап торганда егыла. Сөяк суну бер хәл, шәрдәкләрне беткән чираклар бар. Мондый сөякне рәткә китереп булмый, сабый инвалид кала. Узган ел үлгән 2 сабыйның әти-әнисен җаваплылыкка тартканнар. Берсенә шартлы хөкем вакыты билгеләнә, икенчеләре ата-ана хукукыннан азат ителә. На сегодняшний день в республике зарегистрировано 14 фактов падения детей. Быел Татарстанда инде 14 бала тәрәзәдән егылып төште. Шуларның 3-се вафат. Һәрбер очрак прокуратура тарафыннан тикшерелде. Җинаять эшләре ачылды. Ата-аналарның гаебе бар икән, аларга җинаять кодексы буенча җәза бирелә. Ябык булса, тәрәзәне ачып булмый. Мондый аяныш хәлләрне булдырмас өчен тәрәзәгә махсус бикләр урнаштырырга киңәш итәләр. Яңа йортларда алар ГОСТ буенча куела, шунсыз проект расланмый. Биектауның яңа торак комплексында 18 йорт тапшырылган, 800дән артык гаилә яши. Һәрбер тәрәзәнең биге бар һәм аның хакы фатир бәясенә җитди тәэсир итәрлек түгел ди төзелеш оешмасы вәкиле. Без төзүчеләр шул йозаклы тәрәзәләрне куябыз, безнең эшебез шул. Ләкин ачкычны алып кую, тәрәзәне вакытта ябып кую, ул әти-әниләрнең эшләре. Яңа йортларга куялар, искеләре белән нишләргә? Йозакның бәясе 200-300 сум булса да, ата-аналар аны куярга ашыкмый. Бу чиракта бернинди законда кирәк түгелдер. Монда кирәк әти-әнинең, ала кешеләрнең игътибары. Москит сеткларын без куябыз камал кертмәстән, шибан кертмәстән вакыт җәкләр. Монда бит бала турында сүз бара. Шуңа күрә бернинди москит сеткада саклап кала алмый. Шуның өчен иң беренчесе бала булырга тиеш күзәтү. Асында ала кешеләрнең бу чиракта нинди закон көтеп утырырга кирәкми, просто баланы карарга кирәк. Ирина Волынец яңын турында кисәтү җайланмасы кебек үк иске йортларга тәрәзә бикләре куя торган программа булдырырга тәкъдим итә. Запустить программу детских блокираторов. Йозаклар кую буенча программа булырга тиеш. Кемдер аны үзе дә урнаштыра ала. Акчасы булмау сәбәпле куя алмыйлар икән. Хөкүмәт ярдәм итәргә тиеш. Закон булдырып, катгый рәвештә генә эш алып барып булмый. Ата-аналар белән аңлашып эшләргә кирәк. Чөнки күп очракта фаҗига нәкъ менә аларның ваемсызлыгыннан килеп чыга. Күпләр ни өчен хәзер балалар күп егылады? Янәсе Совет чорында мондый хәл булмаган. Белгечләр аңлатуынча, ул чакта тәрәзәләр агач, 2 катлы һәм авыр була. 2-3 яшьлек сабый ача торган түгел. Моннан тыш форточкасы биек урнаштырылган. Күбрәк күз-колак булырга кирәк. Балаларга күбрәк вакыт үтәләс итәргә кирәк. Әти-әнисеме, әгәр дә булмаганда, нинди дә булса, күршегә нәрсәгә әйтеп калдырырга кирәк. Карарга кирәк, карарга һәр вакыт балалар белән күздән яздырмаска. Җинаять эше дә ачыла, җәза да бирелә. Чынлыкта исә баласын югалткан ата-ана иң зур җәзасын фаҗига көнне ала. Әйдәгез игътибарлы булыйк, балаларны саклыйк. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Адымнар.
Қышның жылы, язның ерте келуі Татарстан урманларында мың аршы өзін әлләни сездірмеген проблема кетеріп шығара. Бірнеше зор урманшылықны парсыз ефек күбәләге құрты басқан. Оларның саны артып, соңғы 10 елда ең зор күрсәткешкә җитә. Хәзираннан 10 район зыян күргән. Әлеге құртлар 300 түрдәге оғаш һәм үсемлекне ашый, республиканың көньяк районнарында полосасы белән яфраксыз калган урманнар бар. Татарстанда урманнарның булайда аз булуын исәпкә алсак, бу җитди караш таләп итә. Безнең якларда һава шартларының елдан-ел үзгәрүе нинди хәлләргә әзер булып торырга кирәклекне күрсәтә. Рания Абдрахманова репортажы. Менә да мин ашап ятам. Инсаны исән. Менә бу инде уже элгәреп җиткәне, аның буе 5 см, калынлыгы 5-6 мм. Оны күргәнчә ул тотынганда тишләр ажалар. Биләр урманчылыгы 1931 елдан бирле эшли. 50 000 гектар мәйданны били. Аксубай, Алексеевск, Әлки, Нурлат, Чистай, Яңа Шишмә районнарын кылачлый. Быел агачларын ефек күбәләге кырткычы баскан. Агач алдык. Менә берсе монда, икенчесе тигендә. Һәм алардан сепкинче кыртларны санадык. Уртача менә бу агачта 110 булган инде. Рамил Нуруллин 40 ел тәҗрибәсе булган урманчы. Кырткычларның 4 тапкыр басканын хәтерли, әмма моның кадәр булганы юк иде ди. Без хәзер Биләр урманчылыгының Алексеевский районындагы участогында һәм әле җәй башыгына булуга карамастан, мондагы территория көзге урманны хәтерләтә. Агачларның барысы да диярлек шәрә калган. Менә мисал өчен имән агачы, әле ул май башында гына яфрак ярып утыргандыр, әмма бер ай дигәндә ефек күбәләге кырткычлар аны тулысынча диярлек ашап бетергән. Яфракларның төпләре генә утырып кала. Без бит инде ел сайын урманның учетын алып торабыз. Агачны кискәч еллык аның буҗралары күренә бит инде. Әгәр яхшы ел булса, ул буҗра киңрәк була, агач күбрәк үскән була. Әгәр тар булса, авыр ел була. Менә быелгы кебек инде агач әз үскән була. Менә быел шундый булачак. Чөнки агач хәзер бит инде ул яфракта синтезле агачка бирә, агачны үстерә. Яфрак булмагач, быел аны үстерә алмаячак. Быелгы еллык буҗралар тар булачаклар. Һәм шундый хәл Татарстанның дистәләгән районында күзәтелә. Республикада урман 1 200 000 гектарны били. Бу барлык мәйданнарның 16%. Нигездә бездә ефек күбәләге кырты ярата торган йомшак яфраклы агачлар үсә. Быел бөтен урманның 5%-на агу сибергә туры килә. Бу бик күп. Гадәттә кайбер урыннарны гына эшкәртә торган булалар. Быел республикабызда Азнакай, Аксубай, Әлки, Биләр, Минзәлә, Нурлат һәм Чиримшан урманчылыкларын территорияләрендә урман кыртчыклары чыганаклары бетерү эшләре үткәрдек. Чаралар барлыгы 53 000 гектар майданында үткәрелде. Урман биологик препарат ярдәмендә җир өсте ысулы белән эшкәртелде. Препарат куркынычлы кылган 3-4 классларга туры килә, ягъни кешеләр өчен дә, бакыртлары өчен дә куркыныч түгел. Безгә бит инде урманда аның бөҗәкнең дә бит кирәге бар, кирәкмәсе бар. Урман катлаулы система. Шуның өчен урманга андый шунда үтерә торган агулы химикатлар сипмибез. Трак пунктлар янында елга буйларында урнашкан участокларга агу сибергә ярамый. Нәтиҗәдә менә шундый яфраксыз урман кала. Жәл инде үскән агач яфраксыз торгач, беренчедән эстетик яктан, икенчедән без бит инде сакларга тиеш, как бездә гаепле кебек килеп чыга бит инде. Урман гына җитмәсә, мондый кыртлар авылларга, бакчаларга күчергә мөмкин. Спас районында халык алмагачны ашый дип зарлана инде. Карасыналарны асфальт тулган, бу жакта бигрәк тә күп. Бу атнада Казанның Киров һәм Мәскәү районнарында яшәүчеләр Серов, Батыршин урамнарындагы хәлне күреп таң калды. Агач сайын пәрәвез, капчыгы эчендә йөзләгән кырт. Кайчан игътибарда иткәнем юк иде, нәрсә булган, каян килгән ул монда шәһәр эчендә. Куркыныч, конечно, бала белән йөргәндә, бигрәк неприятный бит инде бу. Ни өчен Татарстанны быел мондый бөҗәкләр басты? Ефек күбәләге кыртын күпләп соңгы тапкыр 2021 елда теркәгәннәр. Бөгелмә һәм Азнакай районнарында ул вакытта 170 гектар мәйданда урман эшкәртелә. Бөҗәкләр Башкортстан ягыннан килгән дип фаразлана. Быел күпләп үрчүне кышның җылы, язның иртә килүе белән бәйлиләр. Урман кыртышларының барлыкка килү һәм зур майданга таралуы өчен һава климат шартлары беренче сәбәпче булып тора дип уйлыйбыз. Корылыклы, кызу җәй һәм бик йомшак кыш булды быелда. Бер бөҗәк ашарга мөмкин үзенең шушы бер ай, 2 ай эчендә 35 яфракка кадәр. Аның куркыныч вакыты инде шушы 2 айлыкта бөҗәк вакытында, ул аннары июль орталарында әйләнә күбәләккә
10-15 көн яшәйдәген, яңадан йомыркалар сала. Бакчада кул белән җыеп юкка чыгару ярдәм итә иде дип белгечләр. Бу ысулкалар ады кыңгызы белән көрәшкә охшаш. Урманнарны эшкәртү өчен биологик препаратлар кулланалар. Исәннәре бар инде барыбер, аның бөтенесе шунда үгеле бетмиде. Хәзер өмет солкын кышка, әмма җылы килсә, бер күбәләк тагын йөзләгән кырт чыгарып, киләсе елга кырткычлар республиканың төньяк көнбатыш районнарына да таралырга мөмкин. Бакчаларыгызны карап чыгыгыз. Рания Абдрахманова, Наил Абдуллин, Адымнар. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам, бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән-сау булыгыз, бәйрәм белән сезне.